Лев Яковлевич ауылыбызның бірден-бір соғыш ветераны. Ул Түбәнбиш авылы җирлеге горурлыгы, төрле чараларда актив катнашучы, агачтан төрле фигуралар ясау остасы, җырчы, китап укучы. Ул бүген үзенең иң яраткан язучысы, татар шагыйре Фатих Кәримнең «Ватаным өчен» дигән шигырен укый. Бәлки, бу хат соңгы хатым булыр. Иң дәһшәтле утка керәмен. Шулай була калса, кояшны да бүген соңгы тапкыр күрәмен. Мин сугышка керсәм, дошманымның йөрәгенә төзәп катармын. Үзем үлсәм, балаларым кала, минем гомерем булып ватаным. Кала дөнья, кала бар матурлык, ал чәчәкләр кала болында. Чәчәкләргә төренеп изем кала, җырым кала үткән юлымда. Үләм икән, үкенечле түгел. Бу үлемнең килүе, миңа килүе. Биек җыр ул, ватан, биек ватан өчен сугыш кырында үлүе. Балалар менә бик Фатих Кәрим үзенең шигырендә бик матур, бик гыйбрәтле сүзләр әйтеп язылган. Бирү инде алга таба мондый сугышлар була калмасын, яшь буынга мондый көннәрне кичерергә язмасын. Шуның өчен безгә бөтен тырышлыкны куеп, иминлекне саклау өстендә эшләргә кирәк.